Парадные расчеты! Равняйсь! Смирно! Здравствуйте, товарищи воины и балтасинцы! Поздравляю вас с 77-й годовщиной Великой Победы! Равнение на середину! Товарищ глава района, парадные расчеты в составе ветеранов военной и специальной службы, преподаватели, учащихся школ для прохождения торжественным маршем в честь 77-й годовщины Великой Победы построены военный комиссар подполковник Валиев. Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас с Днем Великой Победы! Вольно! Направо! Для прохождения торжественным маршем в походную колонну на исходный рубеж шагом марш! Tarixqa dehşetli dağlar, halkның yürekte yarası bitmegen, tişlengen irinden qonların sürtmegen, gözünde bellürdey yeşleri giyipmegen. Boğazga tığılgan tüyürdey köp yıllar, arınmaz oynamaz yetimler hem tullar, köşkendey beyitler tillerden tillerge, köşer ol hatire kileşek günlerge. 9 may bizning xatir turinde, soğuş hem tıl veteranları, onlarning da safı siregeye, kahramanlarning ölümsüz isimleri, tarix bitlerine altın harfler bilen yazıldı. Meydanlarda heykeller bulup kalıktı. Ene şulay jiңu ruhu buğundan buğunga köşe bara. Bugün yau kırında yatıp kalgan babaları, tuğanlarının portretleri bilen onukşıkları meydanға çıktı. Bütün Россия köleminde uzduruluşu, Baltaşılar da aktif katnaşatırgan ölümsüz polk aksiyası bizning ulug' hurmatimizga hem buğunlar beylenişine көркем delil bulup tura. Yaڭartılan sargayışkan soldat resimleri, albüm bitlerinden alınıp, ölümsüzler polkunda atlay, yuğalgan soldatlar tabılır. İşitile ayak tavuşları, avul uramları canlana, unutıla yazgan isimler qabat-qabat iske alına. May ayının danlı gününde yüreklerde xatir qabat yaڭara. Jiңu alıp kelgen batırlar, ölümsüzler polkunda bara. Onukları algan көтеріп, unutulmaz yatıp kalganlar. Халык белән тулган урамнар җиңү көне данлыйлар алар.
Затлар, уссада байтак йыллар, хәтердә гел яңарганга, аларга илтә юллар. Тормышны ныклап сөйгәннәр, нәкъ без яраткан кебек. Ничек яшәргә кирәген күрсәткәннәр алар бик белеп. Алар яшәеш терәге, фидакарлык үлгесе, мәйдан тоткан батырларга килә һәр чак тиңлисе. Илем, халкым дия кергәннәр ут эченә, саклап калганнар ватанны туар таңнар эчендә. Сагындыра асыл затлар, илаһи нурдай балкып, яшиләр күңел күгендә. Туктап, бош ия вакыт. Ватан өчен шәһид иткәннәрне искә алып бүген ин элек. Илен данга күмгәннәрнең исеме ил хәтере кебек мәңгелек. Шулай да бүген туган якка кайтты кайтмаганнар. Исемнәре гөлгә күмелгәнгә, хәтерләрдә кабат кайтты алар. Һәйкәл булып басты кайтмаганнар. Туган туфракта мәгърур һәйкәл булып, бош иябез сезгә, каһарманнар. Онытмыйк җиңү батырларын, алар өчен үлем юк җирдә. Буыннардан буыннарга күчә, батырларның гомере җыр булыр. Илне яратудан өстен хис юк, чын батырлык илгә тугрылык. Аяз таңнар алып кайткан өчен, без мәңгегә сезгә бурычлы. Сезнең хыялларны дәвам итеп, яратырга кирәк тормышны. Туган ягым, син үстердең каһарманнар. Ватан өчен алар түккән каннар, кызыл гөлләр булып тамалар. Бүгенгедән килер дәврләргә, балкып аңда, җаңда, хәтерләрдә мәңгелек ут булып яналар. Хәтер яши, милләт иминлеген, газиз туган җирләргә игенлеген, яклар затлары бар чагында. Буыннар чылбыры дәвамында, хәтер күчә бара каннан канга, чырлар, дәврләр кочагында. Сабыйларның сәдә карашында, алсу таңнар, аяз күк каршында, чагыла ул яулар сүрәте. Истә бары да, чырлар узса да, хәтердә давыл тозгытса да, алыплар ватанның куәте. Милләттәшләр, онытмагыз зинһар, онытмагыз. Һәр кыз, һәр угланны, илен саклап шәһид киткән җанны. Кеше өчен иң зур бәхет азат ватан. Җиңеп үлгәннәргә мәңгелек дан, ил батырларына мәңгелек дан. Хәтер яши, буыннар чылбыры, фидакарлар бар чагында, хәтер күчә мәңгелеккә, илләр чырлар кочагында. Безгә хәтер юкка бирелмәгән, яшәмәде халык хәтерсез. Тумаларга теләсе дә еллар, бәреп чыкты барыбер әйтер сүз. Гөрләгән дә булды, төрләгән дә. Язып бара хәтер барында, югалтырга безнең юк хакыбыз, яманын да, яхшыларын да. Мәкер өчен түгел безнең хәтер, зураймыйдыр һичкем үч алып. Бүгенгесен, үткәндәген жуйса, киләчәктән мәхрүм ул халык. Яшелмәс вакыт пәрдәләре, киткәннәр дә кире кайтырлар. Безгә хәтер юкка бирелмәгән, югалмасын бары хәтерләр. Бөек ватан сугышы. Бүген ул көннәр турында нәрсә һәм ничек сөйләргә? Узак көтелгән җиңү авырлыгын, хәтерен һәм шул ук вакытта шатлык хисләрен ничек тапшырырга? Бу буын кешеләренең батырлыгына соклануыбызның чиге юк. Алар кичергән авырлыкларны, аларның язмышын күз алып, бүгенге тормышыбызга нәтиҗә ясарга, гыйбрәт алырга тырышабыз. Сугыш эзләре җир йөзеннән юкка чыга. Әмма аның кайтавазы әле дә кеше күңелендә тынып тормый. Күп
якташларыбыз яу кырында батырларча хәлак булып, чит ят җирләрдә күмелеп калган. Аларның каберләре бөтен Европага сибелгән. Күпләрнеке билгесез. Шуның өчен дә районыбызның батырлар аллеясын без әнә шул кадерле якташларыбызның уртак каберлеге дип кабул итәбез. Хәйкәлләр булып баса җиңүчеләр. Хәйкәл булып баса батырлар. Батырлар ике тапкыр үлми, җирдә алар мәңге балкырлар. Хәйкәлләрне җансыз дия күрмә. Хәйкәлләрнең җаны таш түгел. Һәр хәйкәлдә күпме солдат җаны. Хәйкәлләргә сыкрау хас түгел. Җиңү көне саен бу хәйкәлләргә җан иңәрдә. Алар барысы бергә. Кешеләр, безне онытмагыз диярләр кебек. Мин таш хәйкәл. Мин билгесез солдат. Мин берәүнең газиз баласы. Я булмаса, мин кемнеңдер ире, кадерлесе, йөрәк ярасы. Мин таш хәйкәл, ләкин җансыз түгел. Миллионнарның җаны миндәдер. Сезнең белән яшим, сезгә дәшәм. Язмышларым туган җирдәдер. Авыл урамнары буйлап, гармуннар уйнап, жырлый-жырлый басу капкасыннан чыгып киткән чакта без 20 яшьлек егетләр идек. Безгә бүген дә 20. Без адәм балаларына табигать үзе бүләк иткән җимешләрнең бик күбен татып карамыйча дөньядан киттек. Сөяргә һәм сөйләргә дә өлгермәй калдык. Без күбебез үз гомерендә бер тапкырда кияү булып кәләш куенына кермәдек. Үз каныннан яралып, дөньяга инҗе күзләрен ачкан сабыен күрмәдек. Хатта бәхеткә татымады. Ayrılganda mingə yürək dostum. Бүләк итте ефәк яулыгын. Мин ярама яптым ул яулыкны. Басар өчен каным, агышым.
Qартайганчы ялгыз яшәдем. Кияүгә чыкмыйча намус саклап, ялгыз тормыш итүчеләр авылда мин генә түгел идем. Без сугыш елы балалары. Дошманны үз күзләребез белән күрмәдек. Ут эчендә үлем белән йөзгә-йөз очрашмадык. Сугыш чыкканда балалар гына идек бит әле. Әмма каһәр суккан сугыш безнең язмышыбызга да үтеп керде. Өмет, хыялларыбызны челпәрәмә китерде. Балачак бәхетебезне тартып алды. Ут эченә кермәсәк тә, көй җитмәстәй авыр хезмәттә ватылдык. Ятимлек ачысын белдек. Аш үлем белән күзгә-күз очраштык. Безнең буын балаларын әти назыннан, әти яклавыннан, әтиле булу бәхетеннән мәхрүм итте сугыш. Тамакларыбыз ачлы туклы, күңелләребез тулы сагыну булды. Эшенә дә, ачлыгына да түздек. Тик без хатыннарны тол, газиз балаларыбызны ятим итеп авылга туктаусыз кара пишетле кагазлар агылды. Менә шулай авырлыкларны җиңә-җиңә, сыгылсак та сынмыйча, җиңү көнен якынайттык без. Безне авыл халкы гомер буена көтеп яшәде. Менә Аллаһы Тәгаләнең кудрәте белән кайтырлар. Алар бит илне, безне сакларга изге яуга киттеләр, дип көтте. Кичерегез безне, ялгыз башы дөнья көтеп, уллар һәм кызлар үстереп, кырау суккан чәчәк шикелле. Вакытсыз сулган кайгылы аналар. Azmışımını benim uzak kütken senedir, kaytar diye ümit etken senedir. İlge kaytasılar kilmiydi besam, ömür kisel över beliydim mesam. Şiren
Хатта Мәскәү янындагы кырлардан алып Идел буйларына, Дунай һәм Шпре ярларына кадәр җәелеп яткан зур киңлекләрдәге шәһәр авыллардагы һәйкәлләр генә искәртә. Без дөньяга туачак сабыйларның шат авазы, бәхетле балачагы, тынычлык хакына курбан булдык. Без тынычлык сакчылары. Булып таш һәйкәлләр баскан бүген мәйдан түренә. Җиңү көне килеп җиткән саен күпме күз яшьләре түгелә. Җиңү көне җиңеп килмәде ул, ятып кала инде уллары, алар хезмәтенә байракларны. Миллионнар булып, утка кергән ватан солдаты, исемнәре җырга әйләнгән бит, җиңү алып кайткан солдатлар. Җиңү көне җиңеп килмәде ул, ятып кала инде уллары, алар хезмәтенә байракларны. Ветераннар сафын барлы яшьләр, алмаш килә илне яратып. Җиңү көнен каршы алабыз без, җиңү маршын горур яңратып. Җиңү көне җиңеп килмәде ул, ятып калды инде уллары, алар хөрмәтенә байракларны. Җиңү көне җиңеп килмәде ул, ятып кала инде уллары, алар хөрмәтенә байракларны. Күтәрәбез бүген юллары. Җиңү көне җиңеп килмәде ул, ятып кала инде уллары, алар хөрмәтенә байракларны. Йөрәкләрне җилкендереп, җиргә тагын җиңү язы килде. Нәкъ 77 ел элек совет солдаты фашизмны үз оясында юк итте һәм Рейхстаг өстенә җиңү байрагын кадады. Бу тарихи көннең бәһасе 27 миллион ватандашыбызның гомере, туган илгә чиксез мәхәббәт, дошманга ачы нәфрәт, тиңдәрсез ихтияр көче белән үлчәнде. Дошман көчле, усал, мәкерле иде. Ул барысын да алдан исәпләгән. Әмма иң мөһиме, совет кешесенең рухи көчен, ватанга кайнар мәхәббәтен,
Озатлыкка шексиз омтылышын гына күз уңайынан ышкындырган. Шушы омтылыш безнең ил язмышы кыл өстендә торганда батырларча атакага күтәрелергә һәм тиңдәшсез батырлыкка көч бирде. Бире күрше язмыш сабырлык. Сабырлык. Нәрсә сабырлык, түземлек җитәрлек булган халкыбызның йөрәгендә. Сабыр итеп яз җиткәнен көткәннәр, кара җир күренгәч шергән бәрәңге җыеп яшәүгә омтылганнар. Ondan соң сабырлыкларын җыеп кышыткан чыкканын көткәннәр. Бармак буе кышытканны җыйнап күн күргәннәр. Шушындый авыр тормышта да алар күңелендә өмет сүнмәгән. Бер-беренә карата мәрхәмәт бетмәгән. Ил, туган җир алдындагы бурыч дигән хис барыннан да өстен булган. Бүген без һәрберебез, улыбыз да, кешебез дә шушы изге җиңү көнен якынайтучыларга, шәһид булганнарга һәм исәннәргә, тылда һәм сугыш кырында җиңү яулаганнарга рәхмәт хисләребезне җиткерү өчен җыелды. Хөрмәтле райондашлар, килгән кунаклар. Быел җиңүнең 77 еллыгы уңаеннан ветераннарыбызны тәбрикләү һәм тантаналы митингны ачу өчен сүз Балташ муниципаль район башлыгы Рамил Рәшит улы Нутфуллинга бирелә. Рәхим итегез. Кадерле сугыш һәм тыл ветераннары, хөрмәтле сугыш елы балалары, райондашлар һәм Балташыбыз кунаклары. Бүген без иң изге, иң абруйлы өлкән буыннарыбызга карата рәхмәт һәм суктану тойгылары, җаныбызда горурлык хисен уята торган олы бәйрәм, җиңү көнен билгеләп үтәбез. Шул уңайдан сезне район советы, башкарма комитеты һәм шәхсән үз исемемнән бөтен халкыбызның бәйрәме, бөек җиңүнең 77 еллыгы белән кайнар ихлас котлыйм. 77 ел элек безнең халык тиңдәшсез каһарманлык үрнәкләре күрсәтеп кешелек дөньясына үлем белән янаган фашист армиясын тармар итүгә иреште. Бу канлы көрәшнең кайтавазы әле бүген дә ветераннарыбызның йөрәкләрендә әрни. Төзәлмәс яралар булып сакрай. Әйе, җиңү безгә бик кыйммәткә төште. Хәят киренке көч куюны, кире кайтарып булмаслык матди югалтулар һәм күп санлы корбаннар таләп итте. Газиз ватаныбызны яклап фронтка киткән 11 меңнән артык райондашларыбызның кызганычка каршы 6 меңгә якыны ил азатлыгы өчен яу кырларында батырларча һәлак булдылар. Ә бүген нибары 4 сугыш ветераныбыз гына исән-сау һәм безнең белән бәйрәм итәсен каршылый. Балташ җире илгә батыр йөрәкле, көчле рухлы ир-егетләр, хатын-кызлар үстерде. 6 райондашыбызга Советлар Союзы герой исеме бирелде. Бирелүе 7 меңгә якын райондашыбызның орден медальләр белән бүләкләнүе, балташларның фронттагы тәвәккәллеге, җиңгән омтылышы, туган җиргә шиксез мәхәббәтләре турында сөйли. Тылда калганнарга да тормышның һәр көне үзе бер батырлык булган. Хатын-кызларыбыз, яшь үсмерләр, улылар, барысы да фронт өчен, барысы да җиңү өчен дигән ватан чакыруына кушылып, авыл җирендә көнне төнгә ялгап, фидакарларча хезмәт куйдылар. Нәкъ менә сезнең сабырлык, чыдамлык, тырышлык нәтиҗәсендә армия һәм халык бер бөтен булып, шушы данлы җиңүгә иреште. Еллар үткән саен бөек җиңүнең тарихи һәм тәрбияви әһәмияте, батырлык һәм яшәү үрнәге, тормыш куанышы булып, буыннан буынга күчә бара. Безне фашизм куллыгыннан коткарган балаларыбызның, улуктарыбызның бәхете өчен килгән изге көн бу. Бүгенге тормышыбыз ветераннарыбызның шиксез батырлыгы, сугыш кырларындагы тәвәккәллеге, бөек каһарманлыгы икәнлеген онытырга безнең хакыбыз юк. Мөхтәрәм сугыш һәм тыл ветераннары, сезгә барлык райондашларыбыз исеменнән иң эчкерсез рәхмәт хисләремне әйткерәм. Сез
бүтін тазалығыңызны, күшігізді беріп, фронтта зор қиылықтар күшеттігіз. Тылда өзіңізді оямыш әштедігіз. Соғыштан соңғы ең ауыр елларда емен яшауыбыз, мол тұрмышымыз үшін біз сізге бұрышлы. Барысы үшін де ұлы рахмет сізге. Қайындаштарымыздың бүгінгі буыны да сынатмас. Сіз башлаған bütün işlerini tağında bilgire gütlerge көтерір, туған еліміздің қуатын, халқымыздың тұрмышын жақсарту үшін мотор қызмет нәтижелеріне ерішір. Bir қашанда сізге өзінің ихтирамын һәм көңіл жылысын суытмас деп ышанабыз. Hürmetli rayondaşlar, sizni қабаттан büyük жеңүүнің 77 yıllığı бәйрәме белән ихлас көңілдән құтлыйм. Һәр қайсығызға тазалык, саулык, көңіл күрлігі, бәхет һәм қуанышлы имин күндер насип болсын. Yıllar тыныш, күгебез һәр шак ояз болсын. Жеңүү бәйрәме белән hürmetli rayondaşlar, hürmetli ветераннар. Тәбрикләү өчен сүз Татарстан Республикасының Сәламәтлек саклау министрының беренче урынбасары Альмир Рашид улы Абашевка бирелә. Рәхим итегез. С праздником Великой Победы, уважаемые балтасинцы! Выполняя почетную миссию, передаю обращение президента Республики Татарстан Рустема Нургалиевича Минниханова в связи с 77-й годовщиной Великой Победы в Великой Отечественной войне. Уважаемые балтасинцы, дорогие фронтовики и труженики тыла, от всей души поздравляю вас с немеркнущим, поистине всенародным праздником, Днем Победы многонационального советского народа в Великой Отечественной войне. Минуло уже 77 лет с того незабываемого весеннего вечера 9 мая 1945 года, когда в небе над нашей отчизной мирным раскатистым громом прогремел долгожданный победный салют, ознаменовавший собой окончание самой кровопролитной, жестокой и бесчеловечной войны в истории человечества. Вряд ли когда-нибудь еще в прошлом миллионы людей испытывали столь возвышенную, нескрываемую радость, так искренне и горячо благодарили воинов-освободителей. Великая Победа – это историческая вершина величия нашего Отечества, нетленный символ твердости и стойкости народного духа, яркий пример торжества правды и справедливости над силами зла и беззакония. Будучи неразрывно связан с прошлым, настоящим и будущим нашей страны, День Победы прочно запечатлен в памяти послевоенных поколений, зримо воплощен в бронзе и граниты многочисленных памятников, названиях городов, сел, улиц, экспозициях музеев и панорам. Вторая мировая война явилась наистрашнейшей катастрофой в истории человечества, нанеся невосполнимый ущерб многим государствам и народам. Но самые большие разрушения и людские потери она принесла нашей стране, придя в каждый дом, в каждую семью. И сегодня, празднуя свою славную победу, мы прежде всего преклоняемся перед теми, кто сгинул в чудовищном горниле войны, героически защищая от нацистов родную землю и весь мир, теми, кто погиб под варварскими бомбежками и обстрелами, был уничтожен в концлагерях, умер голодной смертью в блокадном Ленинграде. Мы вспоминаем тех, кто страдал от ужасов оккупации, вынужден был покинуть свой дом и стал беженцем, отдаем должное детям войны и инвалидам. Свыше 700 тысяч наших земляков с оружием в руках защищали Родину. Более половины из них не вернулись домой. Не все из них удостоились высоких наград, но каждый внес свой весомый вклад в священное дело разгрома фашизма. Золотыми буквами вписаны в историю Татарстана имена Мусы Джалиля, Михаила Девитаева, Магубы Сыртлановой, Петра Гаврилова, Гани Сафиуллина и многих других. Огромной благодарности заслуживают также наши неутомимые труженики тыла, ковавшие в заводских цехах грозное оружие победы и снабжавшие сельскохозяйственной продукцией сражающуюся страну. Одним из весомых признаний их подвига стало присвоение столице Татарстана Казани заслуженного звания города трудовой доблести.
В наше непростое время особенно важно следовать идеалам, завещанным нам поколением победителей. Сегодня татарстанцы, внуки и правнуки ветеранов, честно выполняют свой воинский долг, отстаивая интересы нашего многонационального отечества, в том числе в рамках проведения специальной военной операции на Украине. Убежден, что каждый из них осознает ту высокую степень ответственности, которая возложена на нас самой историей. Итоги Великой Отечественной войны вселяют уверенность в неотвратимость наказания для тех, кто насаждает коричневую нацистскую идеологию, в какие бы светлые одежды они ни рядились, кто попирает неотъемлемые права и свободы граждан, разжигая ненависть и вражду между народами. Уверен, что в победном 45-м история сделает свой справедливый, единственно правильный, вновь доказав, что абсолютному злу, каковым является нацизм, не должно быть места в современном мире. Сердечно желаю ветеранам войны и труда здоровья и благополучия, а всем наследникам боевой и трудовой славы нашего народа-воина, народа-труженика, новых успехов в деле укрепления обороноспособности, экономического и культурного развития страны. Мира вам, счастья и жизненного оптимизма. С праздником, дорогие друзья, с Днем Победы! Рустем Нургалевич Миниханов. Құтлау үшін сөз Балташ районы хәрби комиссары Валиев Васил Нәжметтин ұлы Валиевқа берілі. Рәхим етіңіз. Hürmetli сугыш һәм тыл ветераннарыбыз, солдат хатыннары, сугыш елы балалары, райондашлар, кунаклар. Сезне Россия Федерация обороны министры, Татарстан Республикасы хәрби комиссары һәм шәхсән үзем исемнән Улы бәйрәм Бөек Ватан сугышында җиңү яулауның 77-нче еллыгы белән тәбрик итәм. Бөек Ватан сугышы вакыйгалары ерагая барса да, ул чорны кичергән буын күңелендә дәһшәтле еллар кайтавазы яңарагына. Бик кызганыч, ветераннарыбыз елдан ел кими. Райондашларыбыз сугышның беренче көннән үк үзләрен аямый көрәште. Күбесе яу кырында мәңгелеккә башларын салды. Тылда исә бүтән хезмәт хатын-кызлар, балалар кулында калды. Алар фронт өчен тырыштылар. Барысы да җиңү өчен дигән лозунг астында иген иктеләр, урман кистеләр, җылы киемнәр бәйләделәр, тектеләр, кирәк яракны әзерләделәр. Җиңү тагы миллионган кешенең зур тырышлыгы белән генә яуланды. Хөрмәтле сугыш һәм тыл ветераннары, солдат хатыннары, сугышчы балалары, барыгызны да 9 май бөек җиңү көне белән котлыйм. Саулык, сәламәтлек, шатлык, куанычлар телим. Имин дөньяларда балаларның, оныкларның, янәшәләрнең кадер-хөрмәтен күреп, бәхетле яшәргә язсын. Бәйрәмләр белән сезне. Ирләр илен саклап һәлак булса, тәне калса сугыш кырында. Җаны кайта икән һәр яз саен, әверелеп Тургай җырына. Тургай сайраганда кайтмый калган якташларны искә алыгыз. Җырлап очкан тургайларга күңел, һәйкәлләргә чәчәк салыгыз. Хөрмәтле райондашлар, яу кырларында мәңгелеккә күзләрен йомган якташларыбыз, туган илгә исән-сау әйләнеп кайтып та, бүгенге көндә арабыздан киткән сугыш ветераннары хөрмәтенә чәчәкләр салыйк. Еллар үтә, ерагая сугыш. Төзәлеп килә авыр яралар. Тик батырлар һаман онытылмый, якыная гына баралар. Аяз кичтә әгәр урамнардан җырлап үтсә берәү сыздырып, еллар буе онытылмаган сагыш, үзәкләрне ала өздереп. Алар йөрәгенең тибеше бар. Без эшләгән бөек эшләрдә. Типсә тимер үзәр егет булып керә алар безнең төшләргә. Күзләр әле һаман ешрап карый, алар киткән юллар ягына. Һәр бер язның
Sular kiştin batmadın, ağır yıllar boylap atladın. Birişmedin şilge, buranğa, şın məğnəsində kişi bulğanğa. Durmuş buranların, davulların yıraklardan görebildiniz. Ömür boyu bizge zor beyramlar birebildiniz. Jir yüzünün bütün maturluğun kile sizge bölek itesi. Dünyadağı matur sözlerinin de en jılısın sizge eytesi. Jir yüzünün bütün maturluğun kile sizge bölek itesi. Dünyadağı matur sözlerinin de en jılısın sizge eytesi. Tuğan yakka kiri kaytmadılar, her avılının köpme oğulları. Yep-yeş kiliş alar mehrum kaldı, bu turmuşның barlık nazından. İsimleri heykel kökregine, avul sayın tizilip yazılgan. 77 yıl inde her yıl sayın koytni kalganlarını kütebіз. Avul ortasında heykellerge başımızını iyip kilebіз. Gövdeleri koyda kumulsa da, isimleri мәңгі hatırda. Tuğrılıkka, uyavlıkka sakşı, мәңгілік otlı hatire. Al su güller bülek itebіз sizge. Жиңу күні bilen batırlar. İsenler de, ülgenler de bizning көңіллерде sönmi bolqırlar. Мәңгі yaşar bizning batırlar. Yoktuluk. Fronta һәм тылда җиңү сәгатен якын айткан, бүген безнең арада булмаган каһарманнарның үлемсез батырлыгын 1 минуттан калып искә алуны сорыйбыз.
Парадные расчеты. Становись! Знаменная группа. Штандарты фронтов Великой Отечественной войны на аллею героев внести! Парадные расчеты в честь 77-й годовщины Великой Победы к торжественному маршу. Дистанция 20 метров. Равнение направо на ветерана. Знаменная группа прямо, остальные на месте. Шагом марш! Олар қолында бүгін Ресей, Татарстан, Жигу байрақтары айрыша ғұрур жеткерді. Тантаналы хәрәкәтне Бөек Ватан сугышы солдатлары формасыннан Балташ гимназиясе укучылары дәвам итә. Афганстан Демократик Республикасында сугышчан хәрәкәтләрдә катнашкан ветеран сугышчы интернационалистлар тулыландыра. Мәйданга шип буе гаскәрләре хезмәте ветераннары керә. Хәрби десант гаскәрләре хезмәте ветераннары дәвам итә. Колоннада хәрби диңгез флоты хезмәте ветераннары атлый. Мәйданнан хәрби һава гаскәрләре хезмәте ветераннары үтә. Алар артыннан Төньяк Кавказ регионында барган хәрби хәрәкәтләрдә катнашкан ветераннар мәйдан буйлап куйды. Тантаналы хәрәкәтне Нурма урта мәктәбенең юнармия балалар яшүсмерләр хәрби патриотик хәрәкәте отряды дәвам итә. Колоннада кадет корпусы формасыннан Балташ урта мәктәбе укучылары. Мәйдан ортасынан Бакый Зиятдинов исемендәге Карадоган гимназиясе укучылары атлый. Тантаналы хәрәкәтне районыбыз мәктәпләрендә тормыш иминлеге нигезе һәм физик тәрбия дәресләре бирү
уенчылар дәвам итә. Meydan boylab rayonumuzdan sport mektebi trenerleri öyle. Личный состав парадных расчетов благодарю за службу. Механизированная колонна. Запуск моторов. Приготовиться к маршу. Дистанция 20 метров. Скорость 10. Старшие к машинам. Головная машина. В честь 77-й годовщины Великой Победы. Начать движение. Марш! Tantanalı hareketine gaz salgıç 9 maşinaları devam eder. Birinci maşinada ikinci rank kapitanı Pavlov Andrei Petrovich. Meydan boylab KAMAZ машиналары уза. Алар Д1 1944 ел үрнәгендәге 152 мм гаубица һәм Д44 1946 ел үрнәгендәге 85 мм дивизион пушка тапканнар. Meydan boylab hərbi texnika maketlары уза. Сезнең каршыгызда Т-34 макеты һәм дә инде аның артыннан десант БМП-сы. Шулай ук инде кушларыбызның колоннабызда бу макетларны безнең юлдашларыбыз Мингазов Тахир һәм инде Галиев Ленарлар ясады. Emdeşlerinin күрсәткән батырлыгы да тарих битләренә кереп калды. Яшәү һәм үлем. Шушы кыска да ләкин үз иченә бик зур мәгънә алган кешелек тормышыннан асыл булган бу төшенчәне күп тапкырлар үз йөрәкләре аша уздырган шәфкать туташлары. Күпме яралы солдатларны үлем тырнагыннан йылып калган алар. Sport seyirci dostlarımız kartlar bilen uzar.
героев вынести! Набрать! Шагом! Марш! Тынычлык нинди ягымлы, матур сүз. Әниләрне, балаларны тетрәндереп, табигатьне сискәндереп, ату тавышлары ишетелмәсен. Һәрбер йортта, һәрбер илдә тынычлык булсын. Миллионнарны корбан итеп, меңнәрнең батырлыгы белән яулап алынган тыныч тормышка озын, бик озын гомер телибез. Бүген бәйрәм, кайгырганга кайгы. Шатланганга сөенеп туя алмас зур шатлык. Яраларны еллар үткәч ачтык, күңелләрне елап бушаттык. Бүген бәйрәм, халкым көлә-көлә, йылый-йылый бәйрәм иткәндә, эй кысыла сулыш, тын кысыла, эй үртәлә күңел, үртәлә, кичәгедә кичкән газап кала, яңа көн туасы иртәгә. Тудырмасын нинди яңа бәйрәм, илебезнең килер җәйләре. Калыр һаман олы бәйрәм булып, изге бәйрәм, җиңү бәйрәме.